тиешек Җәмигъ мәчетне, оның бу бер варианты оның ясаган үзенчәлеге нәрсәдә? Беренчедән, ул заманча формада ясалган. Аның планда ул түгәрәк формасында, һәм аның 4 озын пиала манарасы бар. 100 метрлык. Бөтен җираттан күренсен өчен. Менә монда элементлары, татар элементлары дигәндәй, менә монда декоратив аркалары стилизация ясалган, ул минемчә татар декоратив сәнгатенә хас. Әйбер шуны заманча итеп, заманча кулланып күрсәттем мәчетнең тышкы формасында. Хыялым, иң төп хыялым аны татар традициялары, архитектура сәнгате, декоратив сәнгате традицияларына нигезләнеп, аны заманча булдыру, заманча күрсәтергә ул мәчетне. Теге иске формаларны иске стилизация итеп түгел, менә хәзерге 21 гасыр эстетикасы таянып булдырырга. 10 меңлек мәчет, 10 мең кеше сыйрарга тиеш. Аста аның менә ул стилобат өстендә ясалган дигән стилобат. Астында стилобат астында берничә этажлы парковкалар. 1-2 этаж җир астындагы парковка. Һәм өстә беренче этажда аның бөтен гыйбадәтханәләре, конференц-заллар, анда төрле функциональ функциональ бүлмәләр. Икенче этажда белән монда икенче, өченче, анда ул беренче катлы гыйбадәтханә, анда гыйбадәтханә, төп гыйбадәтханә. Икенче варианты ул традицион Осман типындагы ясалган проектлансы. Онсы да 4 манаралы, аның ни бар, ишек аллары бар. Мәчет алдында әйтепне Стамбулдагы мәчетләр кебек. Безнең Казан халыгы заманасының мәчетләре, үрнәкләре калмаган. Булгар татар мәчетләре, менә аларның кайбер сурәтләре калган, аның мәчетләре дә калмаган, аның теге кичә манара калган Булгарда, аннан соң теге кара палаталар калган. Менә күрерлек шулар гына безнең. Менә шуларга һаман мин карап торам, дөресен әйткәндә, менә ул эстетикаларның, пропорцияларның шул биналарның ничектер менә хәзерге мәчетләргә күчермәкче булам. Иң яхшы урын ул Казанка елгасы буенда, Казан Кремленә каршы ул Ривьера белән теге жаңа никахлау сарае арасында, теге Сибах Хаким урамы янында, шунда Волга буенда, Казанка буенда, дөресен әйткәндә, су буенда булырга тиеш һәм карап торырга тиеш суга үзенең матурлыгына сакланып. Безнең Җәмигъ мәчет дигәндә төрле фикерләр бар, кем тели, кем теләми, төрлесе бар, әмма минемчә адәм баласы матурлыкка каршы әйтелмәс дип уйлыйм мин. Нинди диндә булса да, ул матур әйберне күрсә, ул матур итеп аны ясалган булса, ул мәчет, аның теле әйләнмәс каршы чыгарга ул мәчетне төзүгә. Дип мин шундый идеалистик фикерем бар минем. Бу татар милләтен дөньяда бар икәнен күрсәтәчәк, аның көчле халык икәнен күрсәтәчәк, булдырыла торган халык икәнен күрсәтәчәк һәм матурлыкны булдыра, ярата торган халык итеп күрсәтәчәк бөтен дөньяга.